Сәлам дуслар, без кабат бергә. Эфирда топ клип тапшыруы һәм мин Ирек Фатыйхов. 1 май илебездә яз һәм хезмәт көне буларак билгеләп үтелә. Шуның өчен без тапшыруыбызда хезмәт турында сөйләшеп китербез. Бакчада кулга көрәк тырма тотып эшләү, ул микрофон тотып җырлап йөрү генә түгел. Шуның өчен җырчыларыбыз ялларын кайда һәм ничек итеп үткәрәләр, кайсы эшне якын күрәләр. Һәм әлбәттә, сезнең тырышлык аларга бу атнада хит-парадның кайсы урынына урнашырга мөмкинчелек бирде. Буларның барсында мин сезгә хәзер яктыртып китермен. Без атна саен иң аз тавыш җыйган клип белән саубуллашабыз. Бу атнада кемгә тавышлар җитеп бетмәде? Әйдәгез шуны белик. Һәр атна безгә яңалык алып килә. Бу атнада кем хит-парадта югары урыннар өчен көрәш башлаячак? Каршы алыгыз. Бу атнаның резиденты. Kızlar bule gitme eli, nurun sipsin alar kuplerge, mehabetin nazlı karşılarım, alıp sen mini köklerge, senin bilen şunday rahat mina, karşından nazlar tügele, suyunu tuyup yaşagenege. Yaşıntıya almazsa Sizler bitkeş suyuğmatırğa Sanduğaçlar bulup sayrasa Senin bilen şunday rahat mina Qarashыңнан nazlar tügele Suyuğunu duyup yaşagenige Bir yılmaya könglim bir güle Bulsaydı her şak yanarımda Solmasın deyip sensiz şeşegim Bilesin bit yüreksin deyip tibe Yaşav tügül sensiz yaşavım Senin bilen şunday rahat mina Qarashыңнан nazlar tügele Suyunu tuyup yaşagenige Bir yılmaya
Фәйрүзә Загидуллина шын дәрәҗәсендә авыл җанлы җирне сөя торган кеше. Әнисенә охшапмы ул бик нык чәчәкләр үстерергә ярата. Шуның өчен май бәйрәмнәре күпчелек менә шуларны тәрбияләп узачак. Аларның бакчасында бер кайчан да чәчәкләрнең өзелгәне юк. Тюльпан, лилия, гладиолус һәм башка төрле чәчәкләрне очратырга була монда. Алар гүя синең белән сөйләшәләрдер кебек ди Фәйрүзә. Ә инде бу хөрмәтле дуслар, бакчада башка төрле чәчәкләрнең барлыкларын да исбатлый. Фәйрүзә Загидуллинага хәзер үк чәчәкләр бүләк итә алмасагыз да, үзегезнең тавышларыгыз белән аны сөендерә аласыз. 13:20 номерына топ клип 95 санын язып, SMS хәбәр юллый.
Liliya näşe äni zat yaşa. Шират Лилия Гыймаддиновага да килеп җитте. Аның турында озак сөйләп тормыйм. Тик шуны гына әйтәсе килә. Әгәр дә Лилияны бәйрәм вакытларында бакчада кап-кара йөз белән эшләгәнен күрсәгез, бер дә аптырамагыз. Бу аның каты эшләгәнлегеннән түгел, гарәп әмирлекләре кояшының нәтиҗәсе. Хәзер Лилия Гыймаддинова өчен тавыш бирик, дуслар. 1320 номердан Top Clip 90 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Гел эшләп кенә булмый. Вакытында ял итә белергә дә кирәк. Эфирда реклама. Ләйсән Гыймаеваның башка еллардагы 1 майы гел концертлар куеп үтә торган булган. Ә менә бу ел бераз үзгәрәк. Әти-әниләре янына кайтып, аларга эшләрендә булышып килергә ниятлиләр.
Шулай ук бик тырышып эшләсә, Булатны аның яраткан бәрәңге тәкәсе белән дә сыйларга уйлый ул. Менә шундый хезмәт сөючән Ләйсән Гыймаева. Ә хәзер Син кояшым клибы өчен тавыш бирик дуслар. 1320 номерына топ клип 96 санын язабыз да, SMS юллыйбыз. Ятыларга күз салма дие, үпкәләгән буласың. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанашым, җанкаем син минем. Син кояшым, күңелемнең күгендә, нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанашым. Кояш ул бер генә, рәхмәт елсын булганыңа, эзләп сөюләреңә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанашым. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл. Якты кояш булганда, әй җанашым. Азат һәм Алсу Фазлыевлар ялның ни икәнен гомумән белмиләр. Ял итеп ятсаң, синең 80 мең кредитыңны кем түли? Берәү дә китереп бирми. Шуның өчен алар авылга 1 май көнлегенә кайтып килергә өлгерәләр. Балалар белән җыелгач барлыгы бер 14ләп кеше көне буе бакчада эшлиләр, ә инде кичен идәнгә тезелеп ятып йоклыйлар. Эштән соң йоклаулары бигрәк рәхәт. Ләкин күгәрченем Гөлкәем җыры өчен тавыш бирергә онытмаска кирәк. 1320 номерына топ клип 97 санын язабыз да, SMS юллыйбыз. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көлеп
сағынға. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Şiberimsin güzel, tirende yer kuzlarım. Baldan şekerden de tatlısıyam degen sözlerin. Baldan şekerden de tatlısıyam degen sözlerin. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, Nazlı yarın sin bit ol, бәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем өлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Тапшыруыбызның икенче өлешенә күчкәнче мәгълүмат җиткереп китәсе килә. 7 май көнне Татар радиосы тарихында иң озын вакытлы радио шоуны тыңламый калмагыз. Популяр Уян Татар иртәнге тапшыруы алып баручылары Гөлназ Сафарова, Булат Байрамов, Ильяс Газизов һәм Айсылу Лерон туры эфирда 12 сәгать дәвамында булырга җыеналар. Грандиоз радиомарафон 7 май радио көненә багышлана. Иртәнге сәгать 7-дән кичке 7-гә кадәр йолдызлы кунаклар, уеннар, бүләкләр. Радиомарафонга син дә кушыл. Бәйрәмдә Лилияна Ирназарова бер 20ләп кеше җыелып кайнаналары өенә кайталар. Иң элек эш, соңыннан бәйрәм мунчада табын артында тәм-томнар ашап дәвам итә. Физик эшне сөймәскә мөмкин түгел ди Лилияна. Чөнки аларның үз өйләре дә 4 катлы, 240 квадрат метрлы. Ә инде бу ел 16 сути җирләрен аларның ландшафт буенча дизайнерлар бизәп бирергә ярдәм итә икән. Ә без дуслар Лилияна Ирназарова топ клип хитлар парадында югары урыннарны алу өчен ярдәм итик. Моның өчен бары тик 1320 номерына топ клип 99 санын язып, SMS хәбәр юлларга кирәк.
Bir qayşanıda her bir şapның yemi var. Baqit bizning qullarda. Ezgilikkan to'sinlar. Ishlarimiz har kunida jir zaman turda to'y yashab qolaylik. G'umr bitul berganlar. Ezgilikkan to'sinlar. Ishlarimiz har kunida jir zaman turda to'y yashab qolaylik. G'umr bitul berganlar. G'umr bitul berganlar. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Эмиль Эфенди һава торышы мөмкинчелек бирсә, үзенең ялларын гаиләсе һәм дуслары белән табигать кочагында үткәрергә уйлый. Шулай итеп, алар бакча сезонын ачып җибәрмәкче. Эмиль футбол уйнарга бик ярата. Шуның өчен табигатьтә туп тибелүе дә бик мөмкин. Ә инде менә бәйрәмнәрдән соң Эмиль үзенең өр-яңа җырын яздырырга да уйлый. Эмиль белән дуэтта җырлый торган Диана Арифуллина өчен иң зур хезмәт ул уку. Шуңа да карамастан май бәйрәмнәрендә ул үзенең әнисенә булышырга ниятли. Шулай ук бик тиздән аның яңа җыры дөнья күрәчәк. Ә хәзер дуслар, шушы матур дуэт өчен тавыш бирик. 13:20 номерының топ клип 98 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Син минем күңел кошым, моңлы бер сайрар кошым. Җырың яңгырый кич туйдырмый, шуңа ямьле тормышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Син минем ышанышым, син минем таянышым. Иртәләрем шуңа нурлы, юк минем аянышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Күңелләргә җир керсен, йөрәкләрдә җилкенсен. Моң урасын бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда,
Хәзер рекламага аерылып алыйк. Бездән аерылмагыз, иң кызыгы әле башлана гына. Хит парадыбызның иң көчле өчлегенә дә килеп җиттек. Кайсы клип беренче урыннан 2 адымнан гына калды. Әйдәгез, шуны белик. 3нче урын. Әле соңгы арада Нияз Сафиуллинга кайчан гына шалтыратма ул гастрольләрдә йөри иде. Ә менә май бәйрәмнәре аны үзенең туган якларына кайтарган. Нияз әлбәттә гади кешеләр кебек башта тирә-юньне җыештырып арганнан соң кичен шашлыклар пешереп бәйрәм итәчәк. Менә шулай дуслар, хезмәт бәйрәме ул читтә йөргән кешеләрне дә туган якларга тарта. Ә хәзер юллар клибы өчен тавыш бирик. 1320 номерына 85 санын язабыз да, SMS юллыйбыз. Ничә мең чакрымнар үтеп, кабат кайтып керәбез, кабат кайтып керәбез. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Урап өтсін ермеке бірді ұзышып, ермеке бірді ұзышып. Юлда түрлі хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Юлда түрлі хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Айык баштан утырыйк, кеше гомере кыска бит, ул зур кайгылар тудырмыйк, зур кайгылар тудырмыйк. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Ходай зинһар исән йөрет, вә синең кулдагына. Вә синең кулдагына. Лия Шамсинаның зур гаиләсе һәр елның 1 мае көнне матур традиция буенча зур өмә ясый. Лия көрәк тотып җир казырга мөмкин, ә мөмкин казымаска да. Гомумән Лия бик ярата физик эшләрне. Ә инде эшләп арганнан соң кич белән алар зур эшем кырган кешеләр кебек плов пешереп ашыйлар икән. Ә менә Яршаллыда бәйрәм вакытларында күп кенә мәдәни чаралар да оештырыла. Ә бу чараларны Лиядан башка ничек күз алдына китерәсең? Шуның өчен Лияга барсына да өлгерергә кирәк. Ә без дуслар, Лияның дусларыма клибы өчен тавыш биреп өлгерик. 1320 номерына топ клип 94 санын язабыз да, SMS юллыйбыз.
sevimli. Dostları bilene güngeli, dostları bilen arallaşı özün aytağım birine. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostları yaktı yıldız ay nuriday balqıysiz. Bu durmuşta şin keşisiz şunga jengel atlaysiz. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Can dostlarım tatlı yeşik eşuyni kulağızda. Sev selamet yaşayız dip gül şeşem yollarızga. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip yarısı bedi ve yürekler bitmez rahatlık süngümez suyu minin sizge dilekler. Тырышлык һәм хезмәт һәр вакыт югары нәтиҗәләргә илтә. Бу атнада кайсы клип иң көчлесе? Күбегез инде аңлагандыр. Элвин Грей белән Ансу бу елны май бәйрәмнәрен гастрольләрдә үткәрәчәк. Гадәттә гаилә белән эшләп өмәдә узатырган бу бәйрәм менә шундый иҗади хезмәт белән алышынган. Әгәр дә инде бу дуэтның туганнары мине тыңлыйлар икән, мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Дуслар, калдырыгыз сез бу йолдызларга бүлеп бер участок җир. Кайткач рәхәтләнеп эшләсеннәр, чөнки җырлап йөреп кенә булмый. Һәм шулай ук 1320 номерына топ клип 92 санын язып, алар өчен бик күп тавышлар юллагыз. Kirpigingden güller tama ko'rsam yuragim yana. Senin güzellikni ko'rib sanduqashlar so'qlana. Hayli canashim yaman suv ko'rishmagan chog'larda. Ko'zlaring gul yo'latadi, ko'zlaring gul yo'latadi, sen yashagan yoqlarda. Ko'zlarim gul yo'latadi, Ko'zlarim gul yo'latadi, sen yashagan yoqlarda.
Uçraşıqda birga şaqda kunayamla İki birge bo'lgan chaqda suylar so'zlarida damli Hayli jonashim yomon suv Ko'rishmagan chaqlarda Ko'zlarim gul yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Sen yashagan yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Sen yashagan yo'llarda Küttürmesin o'za kelmi Mungsulatma ko'ngilni Muhabbatga olib kirgan sensin o'zing tugilni Hayli jonashim yomon suv Ko'rishmagan chaqlarda Ko'zlarim gul yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Sen yashagan yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Ko'zlarim gul yo'llarda Sen yashagan yo'llarda Миңа да көрәкләрне тотып авылга кайтырга вакыт. Сез дуслар атна дәвамында яраткан клипларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып SMS хәбәр юллагыз, яисә TMTV онлайн.ру сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Бәйрәмнәрегез матур һәм нәтиҗәле үтсен. Сау булыгыз, дуслар!